Татарстан орманнарында қора йыланнар активлашқан. Бұл хақта Республика биоресурслар комитетінен хабар иттілер. Республикада яшәүчеләрне орманнарда, туғай бұланнарда йөргәндә сақ булырга өндиләр. Агулы йыланнарны койсы районнарда очратырга мөмкин. Йылан чагы сәламәтлеккә ни дәрәҗәдә куркыныч, хәбәрчебез ачыклады. Қора йыланнар күренә башлаган инде. Бу видеоязма Ян тау чаңгысы комплексы территориясендә төшерелгән. Йыланнар Казан янындагы урманнарда да очрый. Қора йыланнар кышкы йокыдан уянган. Әлегә алар бик сүлпән. Температура окружающей среды, тем более вялые змеи. Йыланнар җылыда активлаша. Юлда барганда каршыгызга кара йылан очраса, шикләтеп үтегез. Өстенә басмасаң, ул үзе һөҗүм итми, чакмый. Қора йыланнарны сулыклар янында очратып булмый. Елгаларда, күлләрдә еш кына аларны кара төстәге тузбаш йыланнар белән бутыйлар. Алар да чыгарга мөмкин, агулары юк. Әгәр агулы йыланнарны очратсагыз, өстенә басудан сак булыгыз. Мондый очрашу йыланнарга да стресс. Теләсә кайсы йыланны шитләтеп узу яхшырак. Кызыл китапка керүче йыланнар да бар. Аларда стресс булып, йомырка салмаска мөмкиннәр. Йылан чакса, кабаланмагыз. Вакытында чара күрелсә, агу тәнгә таралып, зур зыян китерә алмый. Обязательно при себе нужно. Йылан чагу хроник авырулары булган кешеләргә, балаларга аеруча зарарлы. Кырда яки урманда йылан чакса, ашыгыч ярдәм килеп җиткәнче аллергияга каршы препарат кабул итәргә, 1 литр ярым чамасы су эчәргә кирәк. Казан тирәләрендә кара йыланнар сирәк очрый. Алар Яшел Үзән, Биектау, Югары Слан һәм Питрәш районнарында, республиканың көнчыгышында, Чаллыдан һәм Алабугадан ерак түгел, шулай ук Әлки районы урмандарында күп. Фанис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Ире Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.